Luşa. Selam sizge sənət sevişi dostlarımız. Siz bugün ansamblimizin Şirat'tağı 800. konsertinin şahitleri. Yalqınlı yaşlı deyip jitmiş. Bugünkü günde de yalqınlanıp icadın devam eder. Hazır səhnəyə ansambl qəmidə. Аларның кайсы берәүләре бүгенге концертыбызга катнашырга теләкләрен белдерделәр. Хәзер сәхнәгә ансамблебызга 90-нчы еллар бүгенгә кадәр күңелләрендә саклаганнар һәм хәзер сезгә дә җиткерергә телиләр. Алкышлап үзләрен каршы алганнар. Сәхнәдә вокал кызлар төркеме 90-нчы елгы артистлары. Sing
Bik jitiz, küs, küs. Күңелне юатып, хисләрне байытып, моңнарга төренә сары көз. Yanıldım size, sinirliğe koşasın. Gözleri jitlerini söğüye bakşasın. Gülemesin gözlerine yemleri yemlere. Gözleri ağlasın. Giden söyle, cebese bağırma, ezere sürerler kadere, gidime yalnız bağır, gidemesin gözüme, bir yalnız bağırır. Авылларда каз өмәсе гөрли. Юл буена канат сипкәннәр. Канат өсләренә баса-баса, кызлар каз юарга киткәннәр. Нинди шак бу каз өмәсе вакыты, юл буена канат сипкәннәр. Димәк, туйлар өмет итә, кызлар каз юарга киткәннәр. Tuzalı
безнең якның яңа көненә. Бу шагыйрьне Бетховенны түгел, шуларның асыл кардәше. Бу татарның олы тере Артисты. Ул Самара филармониясының халык уен кораллары ансамбленең җитәкчесе. Бу ансамбль 2010 елны
Моңлы дөнья.
тулып көтеп торсыннар. Казанга бару эшли үлгәндә Hürmetçileri, kanatlı yaşlı bizning de, kügülge birdi kanat, köteriz, rehim itigiz dostlar, kilegiz kabak. Tagın bir kat rahmet sizge, seferigiz bulsun, kazanda da yallagız siz, uңышlarның иң зурсын. Ялкынлы яшьлекнең 10 еллыгы белән тәбрикләргә Казаннан бер төркем язучылар, шагыйрьләр килгән иде. Алар арасында популяр шагыйрь Рәшит Гәрәй дә бар иде. Концертыбызны карагач, ул безгә үзенең түбәндәге шигырен бүләк итте. Ялкынлы яшьлеккә. ансамбльләр чәчкән якты нурлар хисләремә мәңге үрелгән. Эй, ялкынлы яшьлек ансамбле, син юлдашым минем бүгеннән. Теләмичә генә сау булашып китсәм дә синнән озакка, яңа дусларымның җыр авазы ишетелеп торыр колакка. Сабантуйлар гөрләп узганнан соң, тынып калган июнь кичендә Самараны кат-кат сагындырып, гөлшатларым төшәр исемә. Ял, йокыны белмәс илгизләрем төшләремә керер таңларда. Теләкләр бер безнең, йөрәкләр бер, без нишбез бергә янарга. Казаннардан китсәң, һәр урында синдә ансамбльләр юк бит ул. Йөрәгендә нәрсә дерли дисәң, син кабызган сүнмәс ут бит ул. Йылдызлар да кызыгып карый кебек, син яшьлектә яккан утларга, башка шагыйрьләргә насыйп булсын, 100 еллыгың белән котларга. Разия Вильдановна. Sevmezsin
rahmet diyorsun, big rahmet. Şulay zırladığınız için. Elbette yine şu zalda benim büyük tanışlarım, dostlarım, tuğanlarım, klastaşlarım da oturan. Hazır gününe başkarasık jırımını men sizin için başkarayım.